Акыйка турасында һөйләгән хәдисләрдә, кардәшләр, баланың сәсе кырыла дип әйтелә 7нче көндә. Юхлaqu рa'суху. Мана был хөкем тик малайларга кагыла. Кызларның сәсе кырылмай. Шул сәсте кыргандан һуң уны һез үлсәргә тиешсез. Нисә грамм була? Ана шул грамм көмештең хакын карайһыгыз да, белмәйм, мәсәлән, онда 5 грамм була, 5 грамм, 10 грамм була, 10 грамм ханап китереп сыгарагыз, мәсәлән, 10 грамм көмеш күпме тора безнең көндә. Һәм ана шул хакын садака итеп сыгарагыз берәй мохтаж кешеләргә. Кем алтын менән бирергә теләй, алтын менән һанай, был әлбиттә кыйбатракка төшә, ул уның эше. Бәлки кемдер байрак, алтын хакы менән бирергә теләһә, был уның эше. Чөнки галимдар кайһылары шул көмеш менән һанар кирәк, кемдер алтын менән һанар кирәк диләр. Шул һезнең эшегез инде. Ләкин көмеш менән генә сыгарһалар, бит, был, кардәшләр, мөмкин. Был шул кирәкле хөкем малайларга кагылган. Нисек сәсен үлсәргә хәзерге заманда был еңел дип уйлайм. Хатта булай, күз менән генә үлсәгәндә лә барыбер менән биреп була бит инде, артыгы менән. Шулай кыскасы.